Исәнмесез, мөхтәрәм каналыбыз кунаклары. Еш кына, мәсәлән, китабым кая микән минем кебек сораулар ишетергә туры килә. Андыйлар теләсә кайсы әзмәс татарча дөрес яза һәм сөйләшә белгән кешенең дә сорауын күнәтергә мөмкин. Аның кайсы җире дөрес түгел соң? Әйдәгез карап бетик. Беренчедән, юнәлеш килеш сорауы кая белән урын вакыт килеш кайда бер-беренә шундый охшаганнар, сөйләм телендә аларны бик еш бер-бире белән алыштыралар. Сез берәр кайчан берәр рус кешесенең "Где идешь?" яисә "Куда моя книга?" дигәннәрен ишеткәнегез бармы? Хәзер инде микән сүзен шәрехләп үтик. Ул м сорау кисәкчәсе белән икән модаль сүзенең кушылмасы. Миңа калса, аңлаешлырак булсын өчен м кисәкчәсе башка сүзләрдән аерым язылса, яхшырак булыр иде, аңлаешлырак булыр иде. Мәсәлән, төрек телендә ул булайда аерым языла. Бу кисәкчәнең бер хикмәте бар. Бу м кисәкчәсе булган барлык сорауларда җавап бары тик уңай я тискәре булырга мөмкин. Бу китапмы? Әйе. Бу арысланмы? Юк. Бу юлбарыс. Видеобызның башында китерелгән сорауны яңадан карап, әле генә алган белемебезне кулланыйк. Китабым кайда микән? Әйе. Юк. Сафсата име? Шул. М кисәкчәсенә урын юк монда. Икән кулланыла. Китабым кайда икән? Татарча дөрес сөйләшик, дуслар. Сау булыгыз.